Чаллы, Зәй, Әлмәт автомобиль юлын ремонтлау эше дәвам итә. Шул рәвешле өч ел эчендә әлеге юлның 3 чакрым 800 метр озынлыктагы участокта төзекләндерү эшләре барачак. Төп юлга 32 тоташ юл төзеләчәк, 6 светофор, 3 җәяүлеләр өчен светофор, 199 юл билгесе урнаштырылачак. Коммуникацияләр ремонтланачак, күпер яңартылачак. Юл киңәйтелеп, сыйфатлы итеп асфальтлана. Агымдагы елда юлчылар әлеге участокның бер чакрым 350 метрында төзекләндерү эшләре алып бара. Дорожное полотно было очень изношено. Чыннан да, әлеге юл полотносы шактый тузган иде. Гражданнар тарафыннан да мөрәҗәгатьләр булды. Боларның барысын да исәпкә алып, юлның әлеге участогын төзекләндерергә дигән карарга килдек, ди Илнар Хафизов. Машина йөртүчеләр юлның сыйфатлы итеп ремонтлануын, юлны икегә бүлеп, юл уртасында бетоннан бортлар куелуын абайламый калмады. Барыннан да битәр, бу юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен шулай эшләнә. Учитывая Әлеге участокта юл-транспорт вакыйгаларының күп булуы исәпкә алынды. Баш заказчы тарафыннан юлны икегә бүлү полосалары урнаштыру карар ителде. Районыбыз өчен иң мөһиме юллардагы куркынычсызлык бит, ди Илнар Хафизов. Юллар һәрдаим карап тотуны сорый. Иминлегебез юллар төзеклегеннән дә тора шул. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.